Мен Елена Владимировна, Әлмәт шәһәренең 36-нчы балалар бакчасында 2-нче кечкенәләр татар төркемендә тәрбияче булып эшлим. Үз эшемне STEM белем бирү программасына нигезләнеп алып барам. Балаларга ана телен өйрәткәндә дә шушы программаны кулланам һәм сезгә дә тәкъдим итәм. Балалар, исәнмесез? Карагыз әле, безгә бүген кунакка бал корты килгән. Безнең бал корты сәяхәт итәргә ярата. Карагыз әле, безнең монда нинди фигуралар бар? Нидән беләсез? Бу нинди фигура? Түгәрәк. Бу бәләкәй түгәрәк, ә бу зур түгәрәк. Ә бу нинди фигура булыр? Шакмак. Карагыз, нинди шакмак? Яшел шакмак, зәңгәр һәм кызыл. Әйдәгез әле, безнең бал кортын карыйк. Кая сәяхәткә барыр икән ул безнең? Карагыз әле, әйдәгез, безнең бал кортын зур, зәңгәр түгәрәккә сәяхәткә җибәрәбез. Аның өчен ничә тапкыр басарга кирәк? Әйдәгез саныйбыз. 1, 2, 3. Әйдәгез басабыз. 1, 2, 3. Һәм җибәрәбез. Барып җитер микән? 1, әйдә 2, 3. Килеп җиттеме? Әйе. Хәзер бал кортын кая сәяхәткә җибәрәбез инде? Кайсы фигурага бара? Бу нәрсә бу? Түгәрәк. Нинди түгәрәк? Зур. Нинди төстә түгәрәк? Кызыл. Әйдәгез, шуның өчен безгә нишләргә кирәк? Кайсы якка? Алдан сул якка бер тапкыр басабыз. Аннары алга җибәрәбез. 1, 2, тагын бер тапкыр сулга басабыз. Һәм бер тапкыр алга. Әйдәгез, карагыз, барып җитәр микән? 1, 2. Хәзер борылар. Һәм 3. Килеп җитте. Шәп булды, әйбит. Хәзер кая бара инде безнең сәяхәткә бал корты? Сылу, кая җибәрәбез бал кортын? Кайсы якка? Рианна. Шакмакка җибәрәбез ди. Әйдәгез, тагын бер тапкыр. Ничә тапкыр басабыз? Ничә тапкыр Айнур? 2. 2ме? Әйдәгез, саныйбыз. 1, 2. Монда җибәрәбез менә. Ничә тапкыр гына? 1 тапкыр. Әйдәгез, 1 тапкыр басабыз. Киттеме? Юк, дөрес булмады. Шулай бит. Хәзер без аны кире җибәрәбез. Ничә тапкыр дидек? 1 тапкыр. Әйдәгез. Килеп җитте. Шәп булды. Балалар, карагыз әле, безнең монда өй нинди? Нинди? Матур. Әйдәгез, өй янына, Сылу, өй янына агач утыртабыз. Кая агач? Агач янына утыртабыз. Менә янына утыртабыз. Менә монда. Шулай. Менә. Айнур, хәзер тагын бер агачны өй артына утыртайык. Менә шулай. Альбина, әйдә безнең өй алдына рәшәткә куйыйк. Менә шулай. Рәшәткә нинди төстә? Кызыл төстә. Агач нинди төстә? Яшел төстә. Айнур, әйдәле өй янына малай килсен безне. Кая безнең малай? Күрсәтәле балаларга малайны. Нинди малай? Менә карагыз әле, нинди матур малай. Әйдә куй. Малай янына кыз уйнарга килгән. Кая кыз? Ә малай янына куйык әле, кая малай безнең? Менә шулай, малай янына кыз килгән.
Öy aldında tavuk yürgen. Koya bizning tavuk. Ayda tavukni ko'rsatib qo'yib, mana shu yoqqa. Ham ikkinchi yoqdan tag'in bir tavuk kelgan Albina. Tavuk. Balalar, qarag'izlar, nega zo'r, motor oila bo'ldi. Aynur, bunda kimlar bor? Tavuk. Bu kim? Qiz ham malay. Bu narsa yanni? Tavuk. Albina, bu narsa? Do. Salu, bu narsa? Агаш, дерево, ребятки. Bizning shunday ettirib zo'r, motor oila bo'ldi. Balalar, bu narsa Писи, нишек? Это кошка. А как разговаривает кошка? Мяу. Молодцы. Нарса bilan o'ynaydi. С чем любит кошка играться? Шариками. Вот сегодня у нас котик нам принес волшебные шарики. Türlü, түсті, түгәрәкләр. Давайте мы с вами посмотрим, какого цвета наши шарики. Давайте я буду их вывешивать, а вы мне будете говорить, какой цвет. Ну-ка, посмотрите, какой цвет? Желтый. Саре. Какой цвет? Синий. Зенгер. Ешель. Ралина, какой цвет? Красный. Как твое платье? Минен кульмегам төсле. Так, а это какой цвет? Фиолетовый. Конгард. Соңғы түгәрәк нинди төстә? Голубой. Зәңгәр су. Давайте все вместе. Ой, какие молодцы. Смотрите-ка, и котик радуется. Песи, шатлана. А давайте мы с вами возьмем на ручки по одному. Тамирнан, тут. Әйдәгез без алар белән уйныйбыз.